Бүтін дөнья татар конгрессында татар кызы 2021 республика конкурсына багышланган матбугат конференциясы узды. Конкурсны оештыручылар белгиләп үткәнчә, зона турларында 200-дән артык кыз катнашкан, шуларның 12-се финалга сайлап алынган. Финал туры 6 мартта үтәчәк. Финалда катнашучылар өчен Казанда 1 айлык тәҗрибә курслары оештырылган. Кызлар татарлар тарихы, милли костюмнар, гореф-гадәтләр, йолалар турында белгечләрнең чыгышларын тыңлаганнар. Үзләренең нәсел шәҗәрәләрен өйрәнгәннәр, шулай ук җыр, хореография, аш-су әзерләү, калфак чиге буенча осталык дәресләрендә милли темаларга интерактив уеннарда да катнашканнар. Төрле яктан ачыклау безнең иң мөһим. Без аларны эсседән салкынга ташларга тырышабыз, чөнки шундый экстренный ситуациядә кеше күбрәк ачыла башлый, күбрәк үзләренең көчләрен мобилизовать итә. Һәм безнең быелгы тамашабызда бик күп танылган артистларыбыз катнашачак, бәйгеле артистлар катнаша, чөнки күренеш бик матур булыр дип өметләнәбез.